Буа театрының яңа бинасында тәуге тамашашыларының бірсі республика рәисе Рүстем Миңнеханов мында башкарылган эшне карады. Мәдәният йортын төзекләндерү 2022 елның апрелендә башланган. Коллектив иске бинадан заманча шартлар булдырылган яңа бинага күчә. Иске бинадан эшләнгән, кичкенә йортта яшәгән шикелле бу яңа космик корабльгә күчкән шикелле. Мин шулай дим артистка. Biz яңа заман килә, дөнья үзгәрештә, һәм безгә яңа Ходай Тәгалә тарафыннан, Татарстан хөкүмәт тарафыннан, федераль үзәк тарафыннан шушы мәхәббәт бина. Бай тарихлы театр. Беренче спектакль 1917 елда куела. Хәзер репертуарда 16 спектакль. Гастрольләргә иң күп йөри торган коллектив буларак та билгеле алар. Милли мирасыбызны таныту, туган телне саклау һәм үстерү, киләчәк буыннарга дөрес тәрбия бирү кебек мөһим эшләрендә билгеләп үтә Рөстәм Миңнеханов. Тормыш монда буларга тиеш. Mana bunda gürletip motorитившілерге насип болсын, Татарстан гүрлеп тұрсын. Я не говорю, что только татарские должны быть постановки. У нас здесь большое количество русского населения, чувашского населения. Мы должны быть самыми толерантными, показать, вот как надо о мире, согласие. Мы должны здесь работать. Рөстәм Миңнеханов театр коллективына рәхмәт хатын тапшырды, мактаулы исем алучылар да бар. Әкияттәге кебек әле ияләшеп бетеп булмый, барыбер дә үзебезнең дип сөйлим инде, ияләшергән әле монда ияләшер өчен вакыт кирәктер. Ул стенадагы узорларны күреп бөтенләй татарча узорларны күреп бөтенләй менә ис китмәле инде менә шул кадәр матур. Хәзер монда репетицияләр, чыгышлар өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Артистлар уңай шартлардан кала, бинаның зәвык белән эшләнүе дә күңелне сөендерә диләр. Хәзер иҗат коллективы 20 кешене берләштерә. Яңа бинада 400 тамашачыны кабул итә алалар. Бинаның бизәлеше үзенчәлекле милли төсмерләре белән үзенә җәлеп итә, башкалардан аерылып тора идек. Менә бу тәрәзә йөзлекләрен генә алыйк. Бизәлеше дә нәкъ буа җирлегенә хас булганча итеп эшләнгән. Бүлмәләр үзгәртеп корыла, бинаны коллектив кебек үк кабатланмас, якты итәргә тырыштым, ди архитектор. Стиль этот называется эклектика. Эклектика стилендә эшләдек, төрле алымнар, бизәкләр кулланылды, сырган юрган кебек, төрле элементлардан тора, туку үрнәкләре, күн мозаикасы да бар, төрле, әмма бердәмлекне чагылдыра. Фестивальләр үткәргәндә төрле коллективлар килә. Ираннан менә безгә киләләр иде. Анда Сербиядан, Хорватиядан, Эстониядән, Казахстанларны, Үзбәкстаннан әйтмим дә инде. Якутск, Калининград төрле коллективлар монда зур формада бassa, тегендә кече формада. Аннан соң без Курчак театры, балалар театры студияларын ачып, алың ишен җанландырырга исәп. Мәдәният илкүләм проекты буенча соңгы берничә елда Татарстанда шундый 4 театр бинасы ачыла, икесе Яршаллыда, берсе Түбән Камада. Бик шундый актив тормыш булырга тиеш. Һәм без ачык форматта эшләргә тырышабыз. Иртәгә яңа сәхнәдә беренче спектакльне уйнаячаклар, бина театр өчен генә түгел, мәдәни учак буларак хезмәт итәчәк. Буа районыннан Гөлнә Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.